Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Югары уку йортларында кабул итү комиссиялары эшләй, абитуриентларга нәрсә тәкъдим итәләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Ярты ел эчендә Чаллы кибетләрендә законсыз сатылган 5000 литр алкоголь юк ителгән. Закон бузучы эшмәкәрләр белән көрәш ничек алып барыла? Чаллыда иң якты һәм иң күркәм бәйрәмнәрнең берсе гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне узды. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. Югары уку йортларында иртәдән кичкә кадәр төшкә дә бүленмичә кабул итү комиссияләре эшли. 11 классларны тәмамлаучылар бюджет урыннарына эләгәргә дип документларын берничә вузга тапшыра. Учреждениеләрдә уку бәясе 30 000 сумнан башлана. Үзенең киләчәген наноинженерия, суыткычлар җитештерү белән бәйләргә теләүчеләр исә елына 200 000 сум әзерләргә тиеш. Абитуриентларга нәрсә тәкъдим итәләр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Кабул итү комиссиялары тәнәфессез эшли, абитуриентлар белгечләрдән мәгълүмат алу өчен чират тора. Барлык студентлар да диярлек берничә вузга документ тапшыра. География бүлегенә тапшырам. Шик география белән кызыксынам. Информатикага биреп карыйм. Нәрсәгә игътибар итәсең институция багында? Дәресенә институтның ничәнче урында тора Татарстан буенча. КФУга һәм ГПУга бирдем. Рейтингка карадым инде шулай, бюджетный местларга карадым. Баллары бик әйбәт аның. Уку йортын сайлаганда бәяләргә иң зур игътибар. Педагогия университетында бюджет урыннары 500-гә якын, бәяләр 30 000-нән 80 000 сумга кадәр. Безнең хәзерге вакытта приемный комиссияга күбесенчә килә торган кешеләр педагогия факультетына һәм математика факультетына, шулай ук инде география факультетына да күп кенә кешеләр килде, кабул итәбез. Казан федераль университетының Ярчаллы филиалында бюджет урыннары арткан, аларның саны 1095. Иң кыйммәтле белгечлекләр наноинженерия, суыткычлар реагеннары техникасы. Елына 190 000 сум түлисе, журналистика факультеты читтән торып һәм кичке укуга күчә, яңа юнәлешләр ачылган. Вот сейчас у нас идет большие стройки, такие как вот мост Керченский пролив запустили недавно, космодром Восточный построили и поняли, получается, что в стране не хватает специалистов по таким направлениям, как строительство уникальных зданий и сооружений. То есть в этом году у нас появилась вот эта новая специальность, где у нас появились бюджетные места. Также новые бюджетные места – это наноинженерия, новая специальность у нас. Статистика буенча Чаллылар икенче зур шәһәрләргә омтыла. Казан, Санкт-Петербург, Мәскәү вузларын сайлыйлар. Чаллыга исә күрше районнардан киләләр. Барлык учреждениеләрнең дә рәсми сайтлары бар. Анда кирәкле мәгълүмат урнаштырылган. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу атнада Чаллыда 3000 литр алкогольне юк иттеләр. Алкоголь инспекциясе белгечләре закон бузучыларын ачыклауны дәвам итә. Бу елның 6 аенда 5000 литр спиртлы эчемлек конфискацияләнгән һәм юк ителгән. Закон бузучылар белән көрәше ничек бара, хәбәрчебез сюжетында. Погребок дип аталучы мини-маркетка алкоголь инспекциясы белгечләре тикшерү белән килде. Шәһәрдәшләр кибеттә алкогольне лицензиясыз саталар дип дәгъва белдергән. Билгеләп үтәргә кирәк лицензиясыз продукция конфискацияләнгән алкогольнең зур өлешен тәшкил итә. Ярты ел эчендә 17 шундый факт ачыкланган. Әмма бүгенге тикшерү барышында закон бозу очрагы ачыкланмады. Эшмәкәр сыра белән генә сәүдә итә. Ә моның өчен лицензия кирәкми. У нас нет лицензии, нет алкоголя, поэтому мы не продаем, не нарушаем закон. Все претензии, я не знаю, откуда они приходят. Но до нас тут работали другие предприниматели, может, они продавали, но мы, по крайней мере, последние 2 года здесь мы не продаем. Бүген штраф салынмаса да эшмәкәрне тыелган вакытта сыра саткан өчен берничә тапкыр җәзага тартканнар. Бу хакта шәһәрдәшләр халык контроле порталында хәбәр иткән. Ярты ел эчендә 200-дән артык хәбәр, әгәр бу зарланулар расланса, авторларга акча түләнә. Быел шәһәрдәшләр шул рәвешле 113 000 сум акча эшләгән. Алкоголь инспекциясе белгечләре әлеге очраклар кабатланмасын өчен тырыша. Шулай да кайбер эшмәкәрләр законга каршы эшләнлекләрен вакытлыча гына туктатып тора. Есть информация, что некоторые прекратили реализовывать алкогольную продукцию, но обращения граждан показывают, видимо, только на какое-то определенное количество времени. Продолжают поступать заявки на одни и те же объекты, и выходы наших сотрудников подтверждают, что реализация все-таки в таких торговых объектах продолжается. Ел башыннан Роспиртпром Чаллы кибетләрендә конфискацияләнгән 5000 литрдан артык алкогольне юк иткән. Йөзләгән материал судта каралган. Алар буенча 300 000 сумлык штраф салынган. Дәүләт алкоголь инспекциясы тарафыннан 200 административ материал каралган. Алар буенча 1 200 000 сумлык штраф салынган. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар.
Россия-Хорватия матчы көне чалының 11 комплексында алкоголь сатылмайшақ. Шул хақтағы күрсәтмәгә башқарма комитеті жетекшісі Ринат Абдуллин қол қойды. 7 июльдә кичке 7-дән түнгі 12-ге қадар спиртлы шемлекләр Йорбуй майданында 12-нче, 13-нче, 14-нче, 38-нче, 39-нче, 40-нче, 41-нче, 42-нче, 43-нче, 44-нче, 45-нче комплексларда сатылмаска тиеш. Исегезгә төшерәм, Россия-Хорватия матчын шәһәрдәшләр мәйданда турыдан-туры трансляцияда карый алачак. Мәйдан һәм аның янындагы зона алкогольсез булачак. Кичке 7-дән төнгә кадәр Шулманның Раскольниковага кадәр Хәсән Туфан проспекты буенча 2 якада транспорт хәрәкәте шикләнәчәк. Раскольников урамында да Хәсән Туфан һәм Рәис Биләев проспектлары белән киселешкән аралык ябык булачак. Зур төзекләндерүдән соң Тирәкәй балалар бакчасы янәдән ишекләрен ачты. Бинага 42 ел, әле бер тапкырда капиталь төзекләндерү булмаган. Төзүчеләр зур эш алып барган, хәзер бакча танылмаслык булып үзгәргән. Шалда быел 9 бакчада капиталь төзекләндерү уза. Тирәкәйдә реконструкция беренчеләрдән булып тәмамланды. Яңартылган фасад, яңа ишек тәрәзәләр, капиталь ремонт кысаларында медицина блогы, методик кабинет, психолог кабинеты, музыка, спорт заллары, аш бүлмәләре, төркем бүлмәләре яңартылган. Балалар һәм аларның әти-әниләре төзүчеләрнең эшен югары бәяләде. Мин аны яратам бик күп. Нәрсәсе матур? Краскалар. Матур. Яңа уенчыклар. Матур. Вот сейчас очень ярко тут теперь, а там было все не очень. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә республика программасы буенча ремонтлыйлар. Төп финанслар Татарстан бюджетыннан. Һәр бакчага да шәһәр өстәмә рәвештә 10 миллион сум акча бирә. Все, что касается забора, нового асфальта, новой мебели, благоустройства, все это сделано за счет города. Поэтому в данном случае, сложив ресурсы республики, 25 миллионов, 10 миллионов города, мы получили красивый современный детский сад. Матур гына түгел, уңайлы һәм куркынычсыз да капиталь ремонт кысаларында бүлмәләрне икенче максатларда файдаланып, 3-4 яшькәчә балалар өчен өстәмә төркемдә ачылган. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Җиңү паркында гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үттеләр. 9 спорт тантаналы рәвештә мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләкләнде. Бәйрәмнең иң кызыклы мизгелләрен Мәрьям Файрушина күзәтте. Бу бәйрәмнең иң мактаулы кунаклары озак еллар бергә яшәгән парлар. 25 елдан артык иңгә иң куеп, башкаларга үрнәк булып яшәгән 9 пар мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләкләнде. Алар арасында Низамовлар гаиләсе дә. Алар 65 ел бергә, мәхәббәтләре сүрелми, яңарып кына тора. Безнең внуклар, правнучкалар бар. Бөтенесе әйтәләр, әбием, без сезгә ошарга тырышабыз. Бабаем, без сиңа ошарга тырышабыз. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен илебездә иң кадерле бәйрәмнәрнең берсе дип билгеләп үтте. Ул бәхетле гаилә серләре белән дә уртаклашты. Самое важное, я думаю, что в семье должно царить понимание, согласие, безусловно, любовь. Сәхнәдә ел сайын үткәрелә торган бриллиантовый невеста финалистларын сәламләделәр. Рәсми рәвештә яшь парның никахын теркәделәр. Шәһәрдәшләр өчен тагын бер сюрпризны безнең телерадиокомпания әзерләде. Бәйрәм кунаклары безнең Чаллы ТВ фотозонасында төшеп, шарлар белән бүләкләнде. Фотографияларын Чаллы ТВ төркеменең ВКонтакте социаль челтәренә урнаштыручылар бүләкләрдә аталачак. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Матур бәйрәмгә багышланган чара 8 июльдә сәгать 2-дә Җиңү паркында тагын бер тапкыр булачак. Аны Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе оештыра. Балаларыгыз, дусларыгыз, күршеләрегез белән әлеге бәйрәмгә көтеп калабыз. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.